Söz biri, Züfer Nazimovic siz aytып kitseniz менә ничек siz bu әсәргә алындыгыз, нинди хисләр, нинди кичерешләр белән һәм сезгә дә шул ук менә сорау әсәр һәм спектакль әсәрнең эчтәлегенә сез ничек уйлыйсыз, тулыландымы спектакльдә әллә хилафлык килмәдеме? Spektakl deyip, әлі spektakl deyip, болашақ spektakl deyip сөйләшик. Әлі эш процессы бара. Мин дә бу әсәргә тәслимәнең Утқашқан күбәләктәй инсценировкасы Яңа татар пьесасында җиңеп чыкты. Аңа хәтле беләдер инде сөйләшеп йөридек, чөнки Нәбир әйтеп китте, минем беренче режиссерлык эшем. Бусы 7-нчесе. Мен Нәбирәнең сихерче әсәре буенча куелган спектакль иде. Тәслимә мине яндырды. Без аны Тәслимә белән безнең гомумән рухи якынлык бар иде. Ул бөтен кешене якын китерә иде. Сөйләшә, дустана сөйләшә, ләкин җанына җибәрмидер. Безнең аның белән җиннәребез туры килде. Birinci күрешкәннән үк, мин күчмә театрга килгәннән үк, аның белән җиннәребез килеште. Һәм менә шушы татар пьесасында җиңеп чыккач, ул мине яндырды. Без илһамланып, без уйнарга тыкына тиеш иде, аны куярга тиеш иде режиссер башка. Ләкин ушулай булмады. Аннан соң әйдә, әллә үзебез яшеренеп, как даими эш итеп куйык мәллә дигән фикерләр дә йөрде. Башлай алмадык. Чөнки даими эшләсәк тә аны чыгармаслар иде, шуңа күрә каядыр һавада алынып калганлыгын теләмәдек. Һәм менә әлхәмдүлиллаһи шөкер, сабыр төбе сары алтын ди, шул сәгать сукты. Фәнис Исмәгыйлевичнең рөхсәте белән. Ниһаять, Тәслимә дускайның рухына багышлап, мин бик теләп, беренче әйтүенә шатланып, сөенеп, кире алмасыннар дип куркып, куйдырып калдырмасыннар дип куркып, шуңа күрә моментын эләктереп калып, тотындым бу эшкә. Минем инде күз алдымда бар иде, әлбәттә, Нәбир әйтеп китте, Тәслимә уйнарга тиеш иде, яшь Мөнәввәрәне гүзәл уйнарга тиеш иде. Ул безнең шәкертебез. Шуңа күрә инде хәзер ул өлкән Мөнәввәрә, яшь Мөнәввәрәбез, яшь артистка хәзер. Мин башка бер сөйләп тормыйм, әсәр тирәнлеге белән. Гомумән Нәбирәне язучы буларак бик хөрмәт итәм, кеше буларак та хөрмәт итәм. Сихерче дә үк әйтәдер мин, ничек Нәбирә син хатын-кызның яратуына түгел, ирләрнең яратуында bütün нечкәлекләре белән, bütün ирләрнең табигатеннән чыгып яза беләсеңсең дип теге вакытта угап торыйдырым. Шын мәгънәсендә кеше характерларын, кешенең яшәешен, уй фикерләрен тирәнтен аңлап, менә шын мәгънәсендә халык язучысы син Нәбирә. Анда Нәбирәнең әсәрендә мизансценалар да язылган. Ничек итеп башын бурасы да язылган, кашын ята, ничек итеп карый, нинди оценка бирә. Оценка татарча ничек булар? Бәя дип аталмый инде ул, менә оценка. Образ үзенә ни? Реакция, аның ни? Кабул итүе барысы да язылган, ачык язылган. Ачык язылган, инде Тәслимәнең инсценировкасында анда аны аласы да шуны күчереп кенә куясы. Ләкин инде хәзер заман үзгәргән сайын, без дә үзгәрәбез, яшәгән сайын психологияны да, кешеләрнең язмышын да, бу чиракта ул герой үзен ничек тотар иде, ничек хәл итәр иде, ниндирәк уйлар килер икән башына дигән хәлләрне без белгәнгә күрә инде хәзер миңа. Шуңа күрә миңа җиңел булды, чөнки әсәрне яратуым бер яктан көчле булса, икенче яктан мин үземнең артистларымны беләм, үз театрыбызны беләм, мөмкинлекләрен беләм. Шуңа күрә эшләү рәхәт, эшләүен яратып, дустана эшлибез. Бары тик бер-берсен яраткан ир белән хатыннан гына матур, тәрбияле, мәхәббәтле балалар туады. Шуңа күрә
артист белән режиссер арасында шундый бәйләнеш бар икән, шундый багланыш бар икән, бер-береңне хөрмәт итеп, бер-береңә юл куеп, аңлап, бер-береңне аңлап эшлисең икән, димәк, матур бала, матур спектакль туар дигән өметтә калам. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер Аллаһ бирсә. Калганын инде хөрмәтле укучылар, хөрмәтле тамашачыларыбыз театрга килгәч барысын да күрерләр дип, хәзер бит модага китте, сирне саклык дип башлыйлар. Аннан соң бу әсәр нәрсәсе белән мине үзенә җәлеп итте. Мин бер нәрсәне аңладым. Сугыш дигән котчыккыч афәт, җимергеч көч. Сугыш кешеләр язмышыңна түгел. Ул җир йөзендәге барлык тереклекләрне дә, барлык үсемлекләрне дә, барлык бөҗәкләрне дә юкка чыгара торган куркыныч бер афәт. Һәм менә бу әсәрдә мәхәббәт белән бергә, мәхәббәт барсында җиңә. Барсында җиңә. Менә шушы мәхәббәт, шушы куркыныч афәткә каршы торуда кем, шушы сугышка каршы торуда кем үзен ничек тота, кем ничек итеп кабул итә, кем ничек итеп көрәшә, сугышта булсын ул, тылда булсын ул, хезмәте беләнме, үзенең сугышка булган мөнәсәбәте белән, карашы беләнме, менә шушы шундый зур кыйммәтле фикер ята монда, шундый тирән фикер ята. Кешеләр үзләрен сугыш вакытында ничек тоталар, бер-берсенә карашларын инде. Менә шушындый һәм мәхәббәткә карашларын инде. Менә шушы кешелекнең матур, кыйммәтле сыйфатлары да чагыла бу әсәрдә. Менә ул шуның белән дә миңа бик кыйммәт булды. Кешеләр үзләрен ничек тоталар, бу халәттән чыгу юлларын ничек эзлиләр. Патриотизм дигән әйбер дә бар монда. Һәм инде әлбәттә романтик драма дип язылган иде. Һәм ул хәрефендә алыштырмыйча, хәрефендә үзгәртмичә, кыскартырга да кызганыч әсәр. Узынрак кызганыч. Чөнки барысы да, бөтенесе дә нәкъ кирәгенчә Нәбирәнең әсәреннән тулайым алып, шагылдырып, Нәбирәнең сүзләре белән, Нәбирән ул репликаларда, ремаркаларда әсәрдән яза. Һәм аны Сәфәр җилтерәтеп алып, стенага дыңкытты дигән. Сәфәр көчле ир, ул мәхәббәтне шулай ук үзенчә аңлый. Ул да ярата, ләкин үзенчә ярата. Истәлеген сөйләмим. Истәлеген сөйләмим. Юк, әйтәсем килгән фикерем, нидә теге ремаркаларында әсәрдән алынган сүзләр язылган. Менә шуңа күрә кыздырасың бит. Кыздыра бит әсәр. Гомумән афарин. Тулыландырып әйтергә була, монда дөресендә бу әсәрдә барында мәхәббәт тә бар, хыянәт тә бар, ялгышу да бар, тормышта нәрсә бар, бөтенесе кергән монда. Үзегезне шул вакытка кайтарып, ничек итеп яшәгәннәрен, ничек итеп күңелегездән үткәреп китәрсез. Шул вакыт ситуациядә, шул вазгыятьтә мин әгәр дә шунда булсам, мин нишләр идем икән? Мин ничек хәл итәр идем икән бу хәлне дигән тамашачыга менә бу фикер калдыра торган әсәр, тирәнтен әсәр, уйландыра торган әсәр булганына күрә дә ул миңа бик якын, бик рәхәт күңелемә. Рәхмәт, гүзәл Гайнуллинага. Бирәбез сезне, бу нинди характердагы герой һәм менә әйтелде бит инде сез башта яшь Мөнәввәрәне уйнарга тиеш булгансыз, хәзер өлкән Мөнәввәрәне